Перу джунглиларынан. Ул өй табарга дип шәһәргә килә. Лондон. Балалар, bir кайда китмибез. Анда ниндидер аю тора. Берәр нәрсә сата булса кирәк. Сәлам. Мәри. Исәнмесез? Бу аюга күз кулак булыгызчы. Хәзер ни эшләмәкче буласың? Әнә теге эскәмиядә йоклармын ахырсы. Афарин. Бары бер төн. Аюларның исемнәре буламы? Минем исемем Шылды. әйтеп карагыз. Браун әфәнде, бу шактый әдәпсезлек инде. Инглизчә исемең ничек? Инглизчә исем? Паддингтон. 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 Гафу. Миңа ошый. Бестселлер серияләренә нигезләнгән. Ул шырмага минәшәк. Ә сез ишекләрегезне бикләгез. Егылма. Егылмыйм. Ул аю бу гаиләгә куркыныч тудыра. Шәп. Иртәгә үк бу аюның исе дә калмаячак. Бу Паддингтон. Ул аю Булай да күрәм. Харри Поттер продюсерыннан. Бу жануар минем өчен бик зур әһәмияткә Ул ия. куркыныч астындамы? Хәзер әйе. Куркыныч җәнлеге дә бер үзе. Мин синнән карашкы ясаячакмын. Гафу итегез. Безнең тәҗрибәдә Паддингтон балаларыбыз белән булырга мөмкин булган иң яхшы нәрсә. кечкенә аюны Кайнар, бик кайнар. Ләкин миңа ошый. Кыяфәтем сәер түгелдер шәт. зур мажара көтә. Аның башка төргә каравы да, мармеладны артык каты яратуы да мөһим түгел. Паддингтон гаилә. Паддингтон? Киләм. Бу гаиләгә нәрсә кирәк иде? Бераз ыгы-зыгы. Аха. Паддингтон. Кызык булды әле бу. Мажара тиздән башлана.